сцепление былай басасың. Міне былай бастың, тұрмыз. Бәхтияр Мұртазин социаль имениет фондаша инде 4-нче машинасын алыштыра. 21 яшьлек егет чакта комбайн барабанына эләгеп аяксыз кала. 3-нче төркем инвалид. Яңа машинасы кул белән идарә итүгә җайлашкан. Монысы 4-нче машина була инде. Запорожцьтан башлаган. Нәрсә өчен кирәк ул сезгә менә? Авыл җирендә яшәгәчтен менә. Эшкә барып, эштә ирегә кирәк. Ayakını bulması izde de aldı. Ben ayaksız tiredegine azılıp ayakım kaldı. Аяксыз калганда Теслия Хәсәншинова 33 яшь була. Эшендә килеп чыккан шул фаҗиганы машина йөртү таныклыгы алу өчен укырга этерәде. Кул белән дә протез аяк ярдәмендә дә йөртергә өйрәнгән. Менә мен җиләккә йөрергә яратам. Кыр һавалары иснәргә яратам. Орманнарда берип кайтырга. Әкрен генә булса да мен үрмәләп булса да җиләк җыям. Җитештерүдә зыян күргән 36 кешене быел менә шушындый тимер атлар белән тәэмин итәргә җыйналар. Ел башыннан аларның 14-те яңа автомобильгә хуҗа булган инде. Ел ахырына хәтле тагын 19 кешегә машина бирәчәкләр. Тернәкләндерү программасы буенча машиналарны 2001 елдан бирле бирәләр. Башта ул Акаиде, соңгырак елларда ВАЗ автомобильләре. Тимер ат 7 елга бер бирелә. 2001 года, как эти мероприятия. 2001 елдан бирле 900 автомобиль тапшырылды. Коронавирусқа бәйле рәвештә ачкыч тапшыру тантанасына килүчеләр саны чикле. Автомобиль бирүдән тыш зыян күрүчегә ягулык материаллары да өлешчә компенсацияләнә. Бүген Татарстанда именият түләүләре тиешле 11 мең кеше исәпләнә. Узган елны аларга 1,5 миллиард сумлык ярдәм күрсәтелгән. Бу суммага именият акчасы да, пособие дә, тернәкләнү өчен түләүләр дә керә. Моннан тыш җитештерүдә зыян күрүчеләргә шифаханәгә юллама, протез һәм башка техник чаралар да бирелә. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.